Ел тамамлануға һанаулы гына көндәр калганда гаиләбездә зур тантана. Йөкле кешебез Гөлнур Сәгитьян кызы Әмирханова 60 яшьлек юбилейын билдәләй дип башлана безнең студияга килгән тәбрикләү сәламе. Юбилярыбыз Күгәрсен районы 1-нче Түкәт авылында 7 балалы гаиләле икенчеһе булып дөньяга аваз сала. Ата-әсәһенең зур ярдәмчесе булып үсә ул. 1-нче санлы Өфе медицина училищесын тамамлаган яшь белгез 1979 елда Туган районына эшкә тәгаенләнә. Шуннан бирле район үзәк дәваханасында 40 ел, шуның 20 елын хирургия бүлегенең өлкән шәфкать туташы булып хезмәт итә. Гөлнур Сәгитьян кызы үзенә алмашсыла әзерләгән. Кызы гүзәл Өфе медицина институтын тамамлаган. Үз гаиләһе менән Соргытта табиб-педиатр булып эшләй. Гаиләһендә 2 ул тәрбияләйдәр. Юбиляр яшәгән ере Моракта гына түгел, тотыш районда зур абруй казанган кеше. Гомумән Әмирхановтар районда билдәле гаилә. Уңган, хәстәрлекле, сабыр йөрәкле, ак халатлы Алиһә күптәргә өлге булып торган әсә, олы йөрәкле, үз эшенең остаһы. Дистәләгән мактау грамоталары менән бүләкләнгән. Уның күкрәген Башкортстан Республикаһының һаулык һаклау отличнигы, ат казанган һаулык һаклау хезмәткәре дигән медальдар бидәй. Еңел булмаган тормыш юлын һөекле кешебез зур тырышлык халып лаеклы үтте. 60 яшьлек гомер байрамы менән тәбрик итеп, без уга күңел тыныслыгы, якын кешеләре менән бердәй булып, шатлык куаныста гомер итүен теләйбез. Гомерең буе һинең йөрәгеңдә кешеләргә булды изгелек, яхшылыгың савап булып кайтһын, гаиләңә бер күп иманлык. Сәламәт бул, гел елмаеп яшә, бәхет кунһын күңелең түренә, барыбызга канат, терәк булып, талмаятла гомер үренә. Кутлау менән барлык тугандары исеменнән тормыш юлдашы Фәрит, атаһы Сәгитьян Хәсән улы, әсәһе Гайниямал Шәрифьян кызы, кызы Гүзәл, кияүе Илфат, ияндәре Марсель, Таһир, Өфе, Соргыт калалары, Морак, Түкәт авылдары дип тамамлай котлау сәламен якындарыгыз. Хөрмәтле Гөлнур Сәгитьян кызы, ата-әсәегез, тормыш иптәшегез, балаларыгыз язган изге, йылы, кайнар теләктәрне йырга кушып yetkерәбез. Рәхим итеп тыңлагыз. Беләмәсә йылы назарыңды, күкрәк хөте аша биргәнһең, тыныс йоклаһын дип төндәр буе, кулдарыңда мине йөрткәнһең. Рәхмәт әсәй, мең рәхмәт һиңә, был дөньяга мине тапканга. Акылыңды, бөтә барлыгыңды балаң өсөн бирә алганга. Тәүге тапкыр әсәкәем тиеп, алпан